Документ тикшереп чыгасыз, дөрес булса, кара ручка белән менә монда яңа подписьны куясы була. Яңасын. Әйе, яңасын. Исәнмесез. Таныш булыйк, мин Саба муниципаль районы эчке эшләр бүлеге башында эшләп килүче җәмәгать советы рәисе булам, Исмаилов Рөстәм Габдрәүф улы. Сез әлеге бүлеккә нинди сорау белән мөрәҗәгать иткән идегез? Паспорт алмаштыру буенча кияүгә чыккан имя паспортны алмаштырырга кирәк. Паспорт алыштырырга кирәк булды. Әйе. Рәхмәт. Ничегрәк сезне каршы алдылар? Ой, бик әйбәт. Килгән көнне документларны бөтенесен аңлаттылар. Нәрсә җыярга кирәк, икенче көнне алып килдем. Менә срогы килеп җиткәч тә шалтыраттылар, чакырдылар. Мин килдем, алдым. Сезгә бүгенге көндә паспортны тапшырдылар. Әйе. Эш дәверендә бернинди сораулар да сезнең барлыкка килмәде? Борчыган мәсьәләләр? Борчыган әйберләр булмады, потому что гел аңлатып бирделәр инде сразу, нәрсәләр кирәк, нәрсә. Мөмкин булса, сез үзегез кайсы яктан? Болай мин яшәдем моңарчы Нижнекамскида, пропискамда Нижнекамскида, монда кияүгә чыктым кешегә. Хәзер кешедә торам. Кияүгә чыгу сәбәпле сезгә инде паспортны алыштырырга туры килде. Әйе. Әйбәт. Район үзәге шәһәр белән чагыштырганда үзен ничегрәк сезгә? Сабада әйбәтрәк инде. Белмим, ә шәһәрдә инде белмим, анда мәшәкатьле, озаграк тагын, монда Сабада кеше дә гел үзенчә ничектер. Белмим инде, аңлатып, нитеп, кешечәлекле Сабада рәхәтрәк дип уйлыйм. Рәхмәт, рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Исән-сау яшәргә насыйп булсын, сабыйларыгызны исән-сау үстереп, әле әлеге оешмага мөрәҗәгать итәргә туры килгән вакытта гел шулай сезгә яхшылар, яхшылык юлдаш булсын. Бик зур рәхмәт.